Яңа мәчет менә шушында, Кырлай паркы территориясендә урнашачак әлеге урын иң уңайлысы дип табылган, чөнки бу Казанның үзәге диярлек, өстәвенә аның мәйданы 10 000 кешелек мәчет төзергә мөмкинлек бирә. Бүген монда краннар эшли, яңа техника китерелә. Кырлай паркы урынында җәмигъ мәчетен төзер өчен урын әзерлиләр. Беренче чиратта бу мәчет 1100 елга багышланган мәчет булачак. Татарстанда заманча зур мәчеткә ихтыяҗ соңгы елларда барлыкка килде ди мөфти. Шул ук вакытта ул илдәге иң зур мәчет булмаячак. 10 000 кеше сыйдырышлылары Мәскәүдә, Чечняда бар иде. Хәзер Махачкалада 50 000 кеше өчен мәчет салалар. Бу мәчеткә килү дә уңайлы булырга тиеш. Чөнки читтәрәк булса, мисал өчен Миграч бистәсендә, Вознесение, Мирный бистәсе булса, анда бит килерлек түгел. Аннан соң бу мәчет барыбызны берләштерә торган урын булырга тиеш. Җомга вакытында без читтән яисә читкә бара алмыйбыз. Шуңа күрә мәчет, минем фикерем буенча да, аннан соң мусульманнар фикере буенча да, мәчет үзәктә булырга тиеш. Бүген җәмигъ мәчетенең эскиз проекты буенча халыкара конкурс игълан иттеләр. Гаризаларны 2 атна дәвамында кабул итәчәкләр. Эскиз ясау өчен 3 ай бирелә. Конкурсы такого рода. Мондый конкурслар алгарышлы фикер тәкъдимнәрне ачыкларга, күрергә, карарга мөмкинлек бирә. Кай вакытта көтелмәгән проектлар җибәрәләр. Ул чорына туры килмичә, киләчәкне дә күздә тотарга мөмкин. Шуңа күрә архитекторларны ниндидер кысаларга кертергә ярамый дип саныйм. Иҗат итсеннәр. Поэтому здесь будет экспертная комиссия с очень высоким составом. Мәчет һәм заманча, һәм татарча булырга тиеш. Аннан соң проект ясаган кеше, ясатырган кеше, аны да аңларга тиеш. Чөнки жюридә күпчелекдә татарлар булачак бит. Шуңа күрә нәрсәдер ничек булса да безгә якын булырга тиеш бу мәчет. Җибәрелгән проектларны республика халкына тәкъдим итәчәкләр. Әлбәттә, бу мәсьәлә каралачак, бергә җәмәгатьчеләр белән җыелып, киңәшләшеп, безнең экспертный күләм булачак. Ул экспертный күләм тагын бер кат кабатлап, наблюдательный совет белән утверждация ителәчәк. Мәчет төзелә бер генә елга түгел, һәр елны төзелмәй. Субханалла, Аллага тәгъбир берсә, 100 еллыкка бездән соң килә торган халыкка күреп, шатланып яшәр өчен җәмәгать белән бергә сөйләшеп эшләнәчәк. Ел башында Татарстан президенты карары белән гореф-гадәтләрне саклау һәм төбәкнең мәдәни, фәнни, туристлык мөмкинлекләрен үстерү өчен республикада игелек, доброта дип аталган фонд төзелде. Мәчет төзелешенә алар заказ биргән. Примерной площади 10-тысячных мечетей или собраний. Россиядә һәм чит илләрдәге 10 000 кеше сыйдырышлы җәмигъ мәчетләренең якынча мәйданын карадык. Төгәл саннары юк икән ачыкланды. Һәр җәмигъ мәчете үзгә үзенчәлекле, нечкәлекләре күп. Яңа мәчеткә нигез ташын 20 майда салырга планлаштыралар, әкезгә төзелеш башларга. Барлык эшләр хәйрия акчасына башкарылачак. Рания Абдрахманова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.